Шагыйрь Габдулла Галиев 1939 елда хәрби хезмәткә алына. Инде кайтыр вакыты җиткәч, көтмәгәндә сугыш башлана. Ул Украинага ыргылучы фашистларга каршы аяусыз көрәшә. 1941 елның сентябрь аенда батырларча һәлак була. Мул уңышлы кырның уртасында үсеп тора ялгыз ак кайын. Яфрак ярып һәр ел каршы ала чәчәкле һәм матур май айын. Бер истәлек булып кайын үсә яшь батырның кабре өстендә. Якты кояш аңа нурын сибә, җыр җырлана аның исменә. Ирек өчен сугыш кырларында тынган аның кайнар йөрәге. Гайрәт биргән көрәш улларына алга дигән соңгы сүзләре.